Нәбирә Гыйматдинова. Мәхәббәттә гөнаһ бар. Кара суга кыш иртә килде. Юлларга чана эзе төште дип хатлар язган туганы апаны элек аңламый идем. Хәзер моны үзгәртеп, машина эзе төште дисәң дөресрәк булыр. Чөнки авылда атлар юк иде. Әйдә машина белән Казанны урап кайтабыз. Фатирыңны угырылар шишендермәгәнме? Тикшерик, диде егет. Фатир исән, анда дус кызым Зәрия яши, дидем. Качарга иде. Утрау сакчыларыннан дим. Сәрбиназ әби синдә кышта кышлар микән? Эт капка төбендәге карларны күрисе иде. Беләм. Рауил очрашу көтеп тилмерә иде. Әрсезләнсәм, моның талканы кыры китәр дип пыжымладымы? Әллә яратуы сабыр иттерә идеме? Бүтән ул аулак димәде. Бер көнне без мәктәп укучылары белән урманда чаңгы шудык. Балалар төркем-төркем агач куак арасына сибелгәндә, мин тауга үрмәләдем. Рауил дә иярде. Тотынышы баска ачабызмы? Диде ул. Очышлар шомагына үтмәде. Чаңгы түңгәккә тиеп, икебез бер юлы көрткә чумдык. Кымшанма. Егетнең кайнар иреннәре карлы битемнән үпте. Мин сине яратам. Әгәр югалтсам, үләм. Тау башында кызлар кычкырды. Диләрә Әсәдулловна! Ай, күрделәр, дидем. Күрмәделәр. Без кар астында. Әйдә никах көнен билгелик, Диләрә. Кайчан кулыңны сорарга синең? Кызганыч җавабым әзер түгел. Егет яшел яз. Мин сары көз. Аңа да, миңа да җайлы уртак ел фасылы табигатьтә юк иде. Ләкин йөрәкнең анда ни эше бар? Ул яратуыннан шашынып тибә дә тибә. Аннан нәрсәдер үзгәртергә дип, маңгайын ташка арган хатында мин идем ләбаса. Тия, үзгәрт инде. Бу очракта бер кемнән дә киңәш сорама. Әнә шул шашынган йөрәгеңне генә тыңла. Чынлап та, мин ирекле. 4 ягымда 4 офык. Рауил дип авыз суы корыткан Гаян тынычланды шикелле. Әй, безнең егеткәебез куркак ич, диде кыз җиңелүен аклап. Армиядан качып кара суда сөрсөдө. Авыл мәктәбендә укыткан яшь белгечләрне солдат хезмәтенә алмыйлар ди. Строго тулгач шәһәргә чыкына инде ул. Директор салам сыйрагын тагын җибәрә инде аңа. Үлчәү тәлинкәсендә кат-кат үлчәдем дә тәвәккәлләдем. Сырхаулаган Сәрбиназ карчык үзе хастаханәдә дәваланганда, аулак оештырдым. Үземчә хәйләләп, мин язмышымны алдамакчы идем. Тәрәзәләргә калын пәрдәләр элдем. Янәсе, урамга ут яктысы төшмәсен. Капкаларны терәттем. Янәсе өйдә юк саналам. Ул кып-кызыл роза чәчәкләре күтәреп килеп керде. Сагындым, диде. Йөрәк җылымны кушып әзерләгән табыныма борылып та карамады. Шалт-шылт ут кабызгычларны сүндерде. Егет акылдан язган. Егет шашкан иде. Кичә генә көнен билгелибез дигән бәндә никах турында кабат сүз кузгатмады. Ә мин, кемдер бәлки, ихсин дип шелтәләр, кемдер бәлки, азгын дип битемә төкерер. Ләкин үз гомерендә бер тапкыр яраткан кеше һәр төрле әрбитәрдән тыелыр. Әлбәттә, бу гөнаһымны юар өчен дәрья сулары да җитмәячәген белдем мин. Белдем. Ә үзем аның назыннан эредем, таралдым. Йокының иң татлы бер җирендә Рауил дорфагына төртеп уятты. Диләрә, тор, без янабыз. Ничек киенгәнемне дә сизмәдем. Шкафтан документларымны гына алып өлгердем. Егет мине ишеккә табан сөйрәде. Тиз бул, Диләрә. Туганы апаның каралты куралары белән өйе уптым дөрләп яна иде.
Рауил, син китеме? Безне бергә күрмәсеннәр. Әллә мин куркакмы диләре? Әйдә, күршеләрне чакырып кычкырыйк, әйдә. Аннан ни файда? И тоташ ут эчендә бит. Икебез бергә кеше күзенә чалынсак, хурлыкка төшәбез шул гына. Кит дигәндә кит син. Йокы белән исергән тирә күрше уянып чыкканда, Туган апаның йорты дөнья белән бәхилләшә иде инде. Ир-атлар күмерләнгән нигезгә көрәк белән кар ташладылар да, йокы бүсәргә ашыктылар. Үлеп барган авылда бер йортның көлгә әйләнүе алар өчен зур югалту түгел иде. Аргы урамнар исә кирфек тибрәтеп тә мәшәкатьләнмәде. Ни гаҗәп, Гаян янымда бетерелә иде. Эй Аллам, кемнәр яна дисәм, сез икәнле. Каралы диләре туңгансың ич син. Һай өстеңдә дә юка икәнле. Әйдәле безгә малай, җәтрәк атла дип. Ул каткан гәүдәмне этә селкетә башлады. Кар шыгырдады. Йылдызлар салкын нур кыйып җемелдәде. Айның сипкелле түгәрәк йөзенә болыт итәген сөртте. Тик мин буларны аңым белән тоймадым. Бу манзара күренешләр ясап куйгандай күз алдымнан гына шуышып үтте. Гаяннарда кайнар чәй ичеп җылынгач кына нинди фаҗигагә тарыганымны аңладым. Туганы апаның йортын яндырдым. Юганы яндырдылар. Кемнәр? Я кемнәр? Сарай абзар түбәсе тулы коры үлән иде. Кәҗә генә асраса да, Мәүлидә карчык 10 сыер кышлатырлык печән чапкан. Тегеләр төрткән диләр, тегеләр. Бүтән беркемнән дә шикләнмә. Клубтан кайтышлый директор кызы өстергән, диде Гаян уйларымны күзләремнән укып. Апа итенсәләр дә синнән көнләшә ичалар. Үпкәләмә зинһар. Рауил Сәйдәшевичнең сиңа сокланып караганын әллә ничә күргәннәрдер инде. Хәзерге яшьләр үчле, кызгану дигән хис югалар да. Жүләр сатма Гаян. Беренчедән без Рауил белән хезмәттәшләр. Икенчедән, я Ходай, нигә акланам мин? И хәтле өйгә ут төртергә кызларның кулы бармас иде. Бармас ди. Синдә Рауил куна дигәннәрдер. Урамга ялангач кудырып әдәм рисвае ясыйк дигәннәрдер. Миндә беркем дә кунмады. Борынымны төтен исе сеңгән җиң очына төрттем. Шунда гына абайладым. Туганы апаның җәйге пәлтәсен кидергән Рауил. Ишетәсеңме, Гаян? Кунмады. Шулай утырган килеш кенә сездә таң аттырсам, әтиәниеңә кумачауламам микән? Алар алгы якта йоклый ич. Хәзер сиңа да урын җәям. Әлеге фаҗигадән умарта ясыдай гөжләгән башыма йокы керсә, мин тинтәк булыр идем. Иртәгәсен Гаяннан кышкы киемнәр сорадым. Син кая җыендың? Диде ул. Мәктәпкә иртә әле. Казанга. Әйберләреңне посылка белән салырмын, Гаян. Казанга? Әйе, бөтенләйгә. Абау, мәктәп белән хушлашмыйсыңмы? Юк. Абау, мин нәрсә дим икән? Абау, һич көтмәгәндә бит. Мә, иске туңнымны ки, муеныңа иске шарфымны чылма. Казанга еш йөрелә. Адресыңны шушы кәгазь кисәгенә сызгала әле. Юл хуты үзем сугылырмын. Туганы апаның йортын яндырган бәгырьсез авылга үпкәләп киттем мин. Кинәт кенә җаным каралды. Дөньям каралды. Тик Рауилнең генә исеме кар кебек ак иде. Төн ката тәрәзәдән кемне күзлисең, ә? Зәрия күзләрен уа аш бүлмәсенә чыкты. Ул карасу дигәннәре бер дә килешмәде сиңа. Тып итеп кинәт кенә кайтып кердең. Әйттек без, авыл сиңа төс түгел дидек. Син шәһәр кызыласа. Әле мин авылда тусам да анда мәңге аяк басмас идем. Бала чакта потлы чиләкләре белән чишмәдән су ташытып, олау печән идертеп бөкрәйтте ул. Ә сине нишләтте инде ул? Күрәчәгем белән очраштырды. Күрәчәгем белән. Мин һаман тәнемдә аның кул җылысын тоям.
Мин һаман тәнемдә аның кул җылысын тоям. Бусы кыска гына бәхетем. Туганы апаның нигезендә көл өеме, бусы озын-озын хәсрәтем. Әллә нинди буйык кеше син, Диләрә. Фатирыңда тагын 10-15 көн яшәсәм ачуланмассың микән? Яшә. Мин бит әле сердәш, бай гына ир каптырдым. Банкрот завод директоры. Банкларда акчасы тау-тау аның. Тулы бер заводны шишендергән ласа. Бикәсе белән концертыма киләм ди. Зәрия сөйәркәләрен гел хатыннары белән чакыра иде. Хәйләкәр иде ул. Бу аны гел үзенә табан йөрде. Ир билгеле ирексездән ике хатынны бер-берсе белән чагыштыра. Өйдәгесе сәләмә халаттан, үкчәсе тапталган иске чүәктән, сәхнәдә курчак кебек ясанган бизәнгән чибәр. Миңа Зәриянең бу гадәте ошамый иде. Әмма нишләтим? Күрше белән дус Ходайдан диләр. Зәрия сайыскан иде. Сердәшләремнең һәр берсенә кайтты дип шыркылдады. Тик мин генә болыт сарган күк йөзедәй күңелсез. Рауил шылтыратмады. Югыйсә телефонга карап күзләрем күгәрә иде. Тәүлек буе, көннендә, төнендә мин аңардан исәнме Диләрәм дигән сүз көттем. Аның назларын хәтеремдә яңарта саташып беттем. Мин бәлки мәхәббәт газабында туктаусыз үтелә юләрләнер дә идем. Сизгер Гөлсирә ай-ваема карамыйча Мәсликнең яңа танышларына идәкләде. Әзрәк җилдә җилләнерсең, мунчада себерке белән чабынып хәсрәтле уйларыңны кудыртырсың, диде. Хуҗасы белән таныш димим. Танышма. Без әле ул кешенең үзен дә ярты еллап кына беләбез. Мәслик шәп егет ди анысы. Элек атлар тәрбияләгәнен әйткән идем бугай. Син шүт кенә языл. Алайса кирпе сыман бөтәрләнгәнсең. Нервларыңа суккан ахырысы, диде. Бауга бәйләнгән бозау шикелле теләр-теләмәс кенә дусларыма тагылдым. Без бистәдәге 2 катлы йорт турысына килеп туктадык. Капка шар ачык иде. Мәслик белән Гөлсирә машина әрҗәсендәге күчтәнәчләрне өйгә ташырга керештеләр. Ә мин телефон элемтәсе эзләп, киң ишек алдында чабулап йөрдем. Әгәр Рауил шылтыратса, ә монда телефон тоташмаса, я Ходаем, ник мин үз фатирымда гына утырмыйм икән? Горурлыгымны изеп таптап үзем тимәләргә бассам, үзем галәмне сискәндереп сагындым дисәм. Абзар буенда кемдер шык-ташык утын ваклый иде. Мөгаен хуҗадыр. Борынга мунча исе бәрелде. Нәг авылдагы төсле төтене татлы ишкелтем икән. Эй, абзый, монда кесә телефоны кай тирәдәрәк тота икән? Әйләнеп абзар артына чыктым. Өйдән шылтыратыгыз, Гөлсирә, өйдән. Мин хәзер мунчага 1-2 пүләне өстим дә, сезнең карамакта булам. Гөлсирә өйдә, абзый. Ир бөгелгән җиреннән турайып басты. Кинәт аның кулындагы балтасы аяк очына шуды. Ул миңа текәлгән дә шак каткан иде. Әйтерсең, аның алдына күктән ниндидер җан иясе егылып төште. Маңгайына ук батырылган бүрек астында йылтыраган күзләрдә нәрсәдәндер шөлләү дә, нәрсәгәдер сөенү дә бар иде. Исәнме? Сез, Диләрә, сез бер дә үзгәрмәгәнсез. Син? Сез кем? Мин ялгыша идем, әлбәттә ялгыша идем. Бу Илдус түгел. Аңарда ни барысы Илдус чалымнары гына шәйләнә иде. Менә хәзер ул бөтенләй бүтән исем әйтәчәк. Мин Илдус идем, Диләрә. Карасу егетен хәтерлисезме? Юк.
Тавышымда тимер бәрелеп шыңлады. Сездә элемтә начар икән. Сез өйдәге телефоннан шылтыратыгыз. Димәк, сез Гөлсирәләрнең дусты инде. Юк, мин сезне хәтерләмим. Ишемдәге явыз җанвар тырный тешли иде. Америка белән хәбәрләшәсе иде миңа. Монысы Илдусны да, үземне дә үртәү иде. Рәхим итегез. Хәт җир шарының иң соңгы ноктасындагы утрау белән сөйләшегез диләре. Рәхмәт, мин шундый утрауларның берсеннән кытылдым гына әле, дидем. Абзарда ат пышкырган кебек ишетелде. Каядыр соңлагандай ашыга-ашыга өйгә кердем. Зур залда Гөлсирә белән ире табын хәстәрлиләр иде. Син сүрәтләр генә кара. Без үзебез кыймылдыйбыз, диде сердәшем. Һәм итәгемә альбомнар китереп салды. Кара, Илдус дөньяның кайсы гына кыйтгасында сәяхәт итмәгән. Америкада, Япониядә, Африкада, Франциядә, Италиядә, бөтен илләрдәге ат ярышларында катнашкан егетебез. Иңнәренә канатлар тегеп, 7 кат болытлардан очса да минем өчен Илдус Карасудан гап-гади ат караучысы гына иде. Ул оста балыкчы, диде Мәслих көлемсерәп. Казансу елгасында таныштык без аның белән. Бәкет ишкәндә. Кармак белән балыкны шәп эләктерә Илдус. Хатын-кыз мәсьәләсендә йомшаграк менә. Карт буйдакны үзебез димләп өйләндерсәк кенә инде. Әйеме, Гөлсирә иркәм? Мин йөрәгемнән кан тамыза-тамыза ине өстендә биидем. Мәслихның төрттерүләре ярамны тагын да тирәнәйтә иде. Ник дәшмисең, Рауил? Карга бата шума арт бакчадан гына качырганда йөрәгеңне сакла дидең. Син бу әрнү газапларны үзең өстәп торганда, мин ничек йөрәгемә дәва табыйм соң? Альбомнарны оннан-моннан гына актардым. Чөнки сүрәтләрдә гамем юк иде. Хуҗа ачык кеше иде. Ул күгәрчендә игерли дуслары белән исәнләште. Мунча нәкъ сез кушкан сәгатькә җитеште, диде ул миңа күз сирпеп. Бүрек фуфайкасын салгач, ир бетереп Илдус иде. Гөлсирә, танышыгыз диләрә дигәч, хуҗа кулын йөрәгенә куеп мине сәламләде. Абзар артындагы хәл тамаша гүя булмаган иде. Мунчаның иң эссесе кызларга, диде Мәслих. Чибәркәйләр, без сез чыгышка мәтрүшкәле чәй пешерербез. Миштә бәрәңге тәгәрәтербез. Сез ризамы? Мин кыстатмадым. Минем тизрәк Илдус күзеннән югаласым килә иде. Никләр Ходаем шулай соң бу? Син теләмәгәннәр чәчрәп каршыңа чыга. Син теләгәннәр йөзен яшерә. Ләүкәдәге агач ләгәндә ике төрлесе бер кепшекләнгән иде. Күр инде, ират кына димәссең. Бөтен төштә чисталык бу Илдусның. Сап-сары идәннәре, утыргычлары. Шуңа акыллы гына бер хатын. Мине димләмәйәме? Тизрәк Гөлсирәне бүлдердем. Миңа ир кирәкми. Ахирәтләрем арасында Гөлсирә иң төплесе иде. Ул Зәрия сыман җанымда казынмады. Имән себеркесен кайнар суга манып, кызу таш өстендә селкеде дә, эссе дә изрә, диде. Миче утын белән ягыла, сулышка җиңел. Хәер, син коры парның рәхәтен беләсең инде. Туган япаңның да мунчасы шәп. Битемә себерке каплап елап җибәрдем. Ишемә тулган хәсрәт таштай катырса да, күз яшьләрем бозланмаган иде. Мунча да юк, өйдә юк, ул да юк. Мин гынахлы Гөлсирә. Яраттым мин. Яшь бит ул егет, бик яшь. Акылымны җуйдым ахрысы. Юкса күрәләтә җанымны утта кидермәс идем. Кемдер безгә үчегеп туган япаның йортын яндырды. Күрмиләр, сизмиләр дигән идем. Сирем 7 сандык төбендә дигән идем. Баксаң, сирне җил себерә. Мәхәббәтем гынахлы.
Шуңа ул тиз беленде. Сердәшем кранны ябарга онытты. Кайнар су аяк табанын пешереп ага да ага иде. Гөлсирә кулымдагы себеркене йолкып алып мине чабарга тотынды. Мә сиңа. Мәхәббәттән инде гынах ди ул тагын. Яратасың икән, сөйен. Димәк син тире, димәк синдә жан бар. Ахырдан Гөлсирә өстемә салкын су бөркеде. Ой, Илдусның су савытын шартлатабыз. Кран борылмаган. Рәхмәт. Син дә миңа кушылып еларсың дигән идем. Ә син елама. Билгеле йорт кызганыч. Ул шылтыратмый. Шынлап яратса шылтыратыр. Син сак бул дип кисәткән идең. Соң, нәрсә мин синең башыңны бутыйм әле. Үзең дә чабын. Кайсыбыз яратмаганда, кайсыбыз жан тартканыннан üzülмәгән диләре. Син сак бул диюдән узган инде. Нык бул диясе кала хәзер. Илдус кара судан бит Гөлсирә. Әйтәм, аны бер-берегезгә сәер генә карашасыз. Ул яшь чагында кунак кызы дип мине клубтан узата иде. Имәндә икән шикләвек. Илдус идәнгә бер басасын 3 баса шул. Мин аны яратмыйм. Яратма зинһар. Сез бүген очраклы гына күрештегез. Мәслих та, мин дә сезне танышлар дип һич уйламадык. Язмышның бер хикмәте инде бу. Илдус туган авылында, димәк ки, кара суда йорт сала ди. Китсә коттеджын безгә сатачак. Шәһәр туйдырды. Цивилизациядан качып читтәрәк яшисе иде. Кара суда йорт сала. Нинди бәхетле кеше. Мунчадан соң бер никадәр йомшардым бугай. Илдуска дустәнә елмайдым. Әйе, ул булдыклы ир. Көн күреше төзек камил иде. Бүтән ягы мине шиметтем генә дә кызыксындырмады. Язмышның бер хикмәте шушы очрашу белән төгәлләнергә тиеш иде. Йөрәген башка кеше биләсә, хатын кыз тәдими теләсә кайсы ирнең өметенә балта чаба. Мин дә уем белән Илдусның өметләрен кистем, туракладым. Хушлашканда нигәдер аңа карадым. Юк. Бу ир яшьлектәге юаш кыюсыз егет түгел иде. Бүтән иде ул. Карашында горур бөркет канат җилпи. Яратсаң, аягыма егыл дисәм, Илдус мөгаен кычкырып көләр иде. Күзләре барыбер моңсу. Моңа әлбәттә мин генә гаепле идем. Фатирда миңа сюрприз әзерләнгән иде. Зәрия роза чәчәкләре кочаклап, зыр-зыр бүлмә уртасында әйләнде. Котлыйм. Җегет хуштан яздырыр дәрәҗәдә шибәр. Сине 3 сәгать зарыгып көтте. Кем? Рауилме? Миннән яшергән идең дә. Су төбеннән үзе калыкты әнә. Кайда ул? Кайда имеш. Айда. Үпкәләдем әле мин сиңа, кызый. Авылда яшь кенә егет белән типтердем димәдең шунда. Гомер бакый сәер инде син. Я, кәефсезләнмә. Иртәгә тагын сугылам диде. Иртәгә хәтле ерак иде. Ник мунчага бардым икән дип үз-үземне 1000 кисәккә өзгәләдем. Төнем шик-шөбһәләр белән буталды. Никах укытып кушылыйк та, үзеңне рәнҗеткән кара суга кире кайт дисәң нишләрмен дип ник үтәләнәм икән? Мәхәббәте хакына җир читенә китәчәк хатынла мин. Әмма егет әйдә авылга дип миңа ташланмады. Кичә генә яратам дигән кеше минем белән салкын гына күреште. Һәм яныбызда торган Зәриядән дә уңайсызланмыйча, теле белән камчыларга кереште. Нишләп шыпан кара судан качтың? Балачага төсле теге. Син җитди хатын түгел икән. Син эгоист икән. Кемгә үпкәләдең инде җә? Электр чыбыгы иске. Шуннан бүрәнәгә ут капкан.
Қойсыбыз ғайыплы мұңа? Сен нишләп шылтыратмадың? Ха, қошқынларға нинди шылтырату ол? Менім сиңа хөрмәтем кимеді, ханым. Иптәш, Зәрия ұзын бойлы Рауилгә үрелеп йодрык селкеде. Кемсең син шул хәтле? Боядан бирле әтәшләнәсең, кара мыегым. Синдәй дорфаирләрне без көнбагыш кабыгы кебек пуфылдатып төкерәбез. Белияме? Мин урамда һава сулыйм. Талашмагыз. Тыныч кына шүкердәшегез. Егет бер кызарды, бер агарды. Гафу ит, Диләрә. Нервлар тузган. Шәй ишерәсеңме? Түрдән уз, дидем. Мөнәсәбәтләр яңадан көйләнсә дә, элеккеге эчкерсезлек үлгән иде. Нәрсәдер кителде. Нәрсәдер. Мин Рауилдән хәзер авылга кайтабыз дигән сүз көттем. Ул тузга язмаган мәзәкләр сөйләп вакыт уздырды. Үзе әледән-әле беләгендәге сәгатен капшады. Синең бу усал көндәшең өстебезгә кайтып кермәс бит инде, багалмасы. Караватын киң кил, шүт кенә ял итик дип. Ул мине билемнән кочакламакчы иде. Тәнем тартышып читкә сикердем. Кагылма. Нишлисең син, Диләрә? Сагынмадыңмы ни? Кайчан никах укытабыз, Рауил? Урам аркылы мәчет. Никах? Нимәсең ул? Без бит булай да бергә. Карасуны җенең симәсә, атна сайын Казанга килермен. Машина кулда, фатирың иркен. Мин Карасуны яратам. Яратам. Миңа әллә нәрсә булды. Күңелем ташып тулды. Йөрәгем даң-даң какты. Ике күземнән мөлдер яшь акты. Күлмәгеңнең тимәләрен каптыр. Шишенмә. Бар кит. Мин Карасуны яратам. Киддим. Кич бит инде. Төнгә каршы жүнле хуҗа этен дә кумый. Үкенмәссеңме, багалмасы? Әйтмә миңа багалмасы дип. Әйтмә. Сүзләрем теш арасында сытылды. Миндә егетләр Казан урамында бер сызгырса 10 хатын муенга ябыша. Шуңа күрә үкенмәсәң генә кусин әйкем. Диләрә апасы. Хуш иттек. Казан урамындагы хатыннар төркемендә Диләрә исемле кеше юк иде шул. Мин ялгыз горур, яраларым учлап, читтә тора идем. Җитмәсә, Зәрия дә урттырып җаныма кагылды. Ишек төбендә күрше подъездагы Зина белән бакылдашканда, синең бу яшь нәстәкәең атыла бәрелә чыкты. Зинаны үзең беләсең, һәр шибәриргә сагыз күк сылана. Какой ты милый дип шундук моңа сарылды. Озак кеткелдәштеләр кызыл машинага сөялешеп. Иманым камил, төнгә кавышабылар. Дөресен әйткәнгә үпкәләмә. Ул җегет бик мутахрысы. Мин бит ирләр мәсьәләсендә тәҗрибәле хатын. Кешене кешедән айырам. Нәрсә? Кара мыекка каты бәрелдеңме әллә? Ирләр бүген дефицит, шуны онытма син. Свиданҗы куйдыгызмы дип, Зинадан сорыйммы соң, сердәш? Сорама. Мәйлең, алайса җегетең өчен сугыш. Яу кырында үзара кыйнашып җиңгән хатын кызгына ирен саклый ала. Җиңнәреңне сызган, сердәшкәем. Алга, изге көрәшкә. Кемдер кыюсыз гына ишек шакыды. Рауил. Баягысы төштәге Рауил иде. Бусы чын. Әйе, мин төш күрәм. Теге ямсыз сүзләр, ямсыз күренешләр төштә генә кабатлана иде. Менә хәзер егет керә дә, җыен, Диләрә. Без авылга кайтабыз ди. Ник юк дим соң әле мин?
Яз белән көз уртасында өр-яңа фасыл бар. Ул мәхәббәт чоры. Әйдә, бәхет 3 кенә көнгә, 3 кенә айга, 3 кенә елга сузылсын. Шушы кыска гына мизгелдә бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә? Тиз-тиз генә кызарган күз кабакларыма пудра тидердем. Үзем каршылыйм, диде Зәрия. Исәнмесез, апа? Диләрәләр фатирымы? Син кем, кызый? Гаян мин, Карасудан. Бүген Карасулар көне бугай, дип сукранды Зәрия. Әле генә Рауил дип ышанган күңелемнең сыкрануын басарга тырышып, Гаян белән исәнләштем. Тунын юллап йөри димә, Диләрә Садуловна, диде ул башын аска иеп. Илче мин. Директор кайтсын ди. Авылда хуҗасыз йортлар күп ди. Әнә Сәрбиназ әбекәй дә ызбасын сиңа яздыра икән. Балалар сагына сине. Сәер, Гаян бик буйык иде. Башка чакта теле телгә йокмаган кызның берәр шырыбы бушаган мәллә. Туган апамның йортын яндырган кызларны ничек укытыйм мин, Гаян? Каргыйсыңдыр, иеме? Мәүлидә апа әшәкелек кылганнарга Аллаһ хөкемдар дия иде. Шулайдыр, ие. Диләрә, синнән соң мин зирә авырдым. Йөрәк янәге белән. 3 көн тоташ. Мәүлидә әбекәй буды. Без Зәрия белән бер-беребезгә карашып алдык. Эй, кызый, синең тән температураң югары ахрысы. Шәһәрдә грипп, диде ахирәтем. Бармаклары шыр-сөяк иде Мәүлидә әбекәйнең. Үзе пыш-пыш ләгънәт укый. Аның кабердәге бәддугасыннан беркем дә котыла алмый дигәнкәй. Үтерә ул. Син гаепле, Диләрә. Син минем юлыма аркылы төштең. Минем өмет Рауилдә иде. Сез аның белән беренче көннәрдә үк иснәштегез. Суфия апасын мин китерттем урманга. Энең карт хатын белән себерелә, дидем. Аннан соң сезнең арада бер ни дә юк кебек иде. Ә бер көнне тау астында өмәкләшә үбештегез. Теге төндә дә Рауил белән кундыгыз. Артыгыздан күзәттем. Мин яндырдым йөгезне. Мин... Ох, кабахат! Зәрия мәче җитезлеге белән Гаянның чәченә тырнак батырды. Каз түшкәсе йолкыганда йолкыйм мин сине, тәмух кисәве. Син аларга ник тыкшынасың? Көнләштеңме ни кәкре таяк? Һәр көнләшкән хатын йорт кадәр йортка ут төртсә, авыл шәһәрләр 3 көндә янып бетә безнең. Җибәр, Зәрия. Сердәшемне көчкә Гаяннан аердым. Мәүлидә әбекәйнең йөрәге мине барыбер буып үтерә, дип үкерде кыз. Кичер, Диләрә, кичер, зинһар. Дивардагы сәгать туктаган иде. Фатирны җанландырып чың-чың суга иде ул. Хәрәкәтсез уйган угы кыл минем яралы йөрәгем турысында кадалган сыман. Урыныннан кузгалса, вакыт алга тәгәрәр иде. Йөрәккә дә җиңеләер иде. Сәгатьне борсам, тавышка Гаян уяныр. Үлән төнәтмәләре ишереп, аны көчкә тынычландырдым. Кыз буылам дип, идәндә ауный-ауный елады. Һәрбер хатын кыз, яшьме ул, картмы, яратуга мохтаҗ. Ә мәхәббәт җаннарны я агарта, я каралта. Уян инде, йокы шүлмәге! Зәрия мине караватымнан торгызып, балконга табан итәрде. Тегеләрне тәки сагаладым, сердәш.
Зины шибәрерләрне әрәм яткыра димени. Башыңны тәрәзәдән тыгып аска каралы. Синеке күрше подъезддан чыгып бара. Форсаттан файдаланган кара мыек. Угыры төсле ялт-йолт тирә-ягына карана үзе. Зәриянең кулыннан ычкынып, балкон ишегенә сөялдем. Я Ходай, ник бу таң атты икән? Ник мин кара төннәрдә генә батып калмадым икән? Әшәке син, Зәрия. Әшәке. Мин сине коткарам, тиле. Ике кырда ике куян куган ир сәләмәсен эстәмә сиңа. Курыкма, зиныга байлар кирәк. Укытучының хезмәт хакы гына аз аңа. Ул күрәсең, моның кесәсен угалаган да, хәерче икән дип әше таңнан артына типкән. Хәзер сөеклең базарда кызыл розалар алып сиңа йөгерәчәк. Барыбер син әшәке. Һәр ыңгырашкан сайын бәгыр җипселләрем шартлап өзелә иде. Ну, җегетнең дә авызы пеште. Курыкма дим, сиңа өйләнәм диячәк ул менә. Шулай ниятләде инде кара мыек. Аннары гомер буе өстеңнән чабачак. Эй, җанкаем, миңа булар күптән мәгълүм инде. Зәрия апагыз бүген ират хылкы буенча Казанда иң зур белгеч. Ишекне ачма. Мәйле, ахырдан терсәгеңне тешләмә. Гашыйк хатын-кыз зря куркыныч зат бит әле ул. Андый-мондый җүләрлек эшләмә тагы. Гаян кайда? Иртүк авылына тайды. Беренче автобуска өлгерим ди. Йортыңның көлен күккә очырган имансызны нишләп гафу иттең син? Бәясен түлә дияргә иде. Ярты сәгатьтән кыңгырау тимәсе шыңлады. Аш, диде йөрәк. Аш, син 3 көнлек бәхеткә дә риза идең. Әнә ул, бусага төбеңдә. Минеке бул дип аягыңа ятып ялварачак. Ашма, диде акыл. Ашма. Син горур хатын идең. Шул килеш кал. Кыңгырау шыңы дөбердәү шаку белән чиратлашты. Диләрә, ник дәшмисең? Диләрә! Егетнең илерүе мөгаен бөтен подъездга яңгырый иде. Менә кесә телефоным ки уйнарга тотынды. Озак дөбердәтте. Озак шакыды. Озак шылтыратты Рауил. Бер заман дөньяны тынлык басты. Китте, диде пысып кына балконнан күзәткән Зәрия. Җегеткә яртылаш бөкрәйгән, иртән зерә туры иде гәүдәсе. Казан хатыннары белән шаярма инде син, кара мыек. Алар бәрәңге генә ашап үсмәгән. Миңа алга табанда яшәргә иде. Башта сәгатькә җан өрдем. Гомеремнең шушы өлешен зинһар чаптыртып кына үт. Вакыт хисапчысы. Кышкы киемнәремнең барысы да кара суда янды. Мин шыр яланга чидем. Бәлки, тормышны кибетләрдән башларгадыр. Үзе бер юаныч, үзе бер онытылу. Хәер, кем өчен киенәм инде мин? Кайсы гына ялгыз хатын-кыз шулай уйламыйдыр. Әмма минем өчен Гөлсирә хәл иткән иде инде. Ул кибетләр әйләнәбез җыен дип шылтыраткач, аның әмеренә буйсынып, студент елларында тектергән иске пәлтәмне шкафтан тартып чыгардым. Бусы да ярар иде дә. Кем өчен киенергә соң, я? Йорт белән бергә минем күңелдә дә көл бураны тузгый түгелмени? Ишекне ачсам, идәндә роза чәчәкләре бәйләме. Берсенең тажына кәгазь кисәге кыстырылган. Сине югалтасым килми, диләрәм. Хәбәр бир, Рауилең.
Укыдым да, тағын күзім яшленді. Минем дә юғалтасым килмәгән иде. Ә син, егет, юғалдың. Юғалдың. И тәкъдир. Мондый әрнүләргә ничек чыдамак кирәк? Юл шитендә Гөлсирә кул булгы иде. Диләрә! Ушыма йомарлаган кәгазьне вак-вак кисәкләргә йыртып, шүп савытына ташладым. Диләрә, ни хәл? Мәслихнең машинасы ватылды. Бүген безне Илдус йөртә, диде сердәшем. Абау, син нигә күңелсез? Матур әйберләргә акчам җитәр микән дип борчылам. Спонсорың Илдус. Ул бик бай кеше. Гөлсирә алдашуымны сизсә дә уенга борды. Ир машинасыннан төшеп, миңа кулын сузды. Исәнме, сез, Диләрә. Ул ялан баш иде. Шәше аппак иде. Әле генә акылларым китеп яраткан кешемнең исә, шәчләре дә кара, куллары да кайнар иде. Я Ходаем, ник мин аларны чагыштырам икән? Кайсы кибеттән башлыйбыз, кызлар? Диде Илдус. Үзәк универмагтан, дидем. Чөнки ул якын иде. Нигәдер шигәм кысып, тыным булды. Гүя Гаянның каһәр шире миңа да йыккан. Шәһәрдәге ыгы-зыгы, тәртипсез хәрәкәт, тыз-быз чабышкан ят кешеләр миемне кайната иде. Кичер, Казаным. Синнән биздем бугай. Сулык-сулык әрнегән җаным, тән кабыгыннан кубып, рәнҗеткән, йылаткан кара суына ачмак була. Анда җил дә йомшак, болытлар да ак, йылдызлар да эре. Анда... Юк. Бу исемне мин хәтердән сыздым. Югалды ла ул. Югалды. Сатучы кыз туннар сайлаганда Гөлсирә. Мәслихнең машинасы ватык диюем ялган. Син акчам җитәр микән дигән төсле инде. Илдус бит. Соңгы мәртәбә Диләрәгә багыйм инде ди. Шуны оныталмыйча үләрмен ахырысы ди. Китә данлыклы ат караучы. Кая? Карасуына йорт төзеттерергә урын караштырам ди. Төп нигезләрендә шитләр икән. Әнә туган япаның бакчасында салсын. Миннән рөхсәт. Әйт шулай дип. Илдус гаҗәеп җайлы кеше. Аның бер генә сәерлеге аптырата ди Мәслих. Гомере буе кемгәдер бүләккә дип, бала кебек тәрбияләп нәселле акбузат асраган ди. Әкият. Алайса нишләп шул бүләк иясен эзләмәгән ул? Буе җитмәгәндер. Тегесе бит айда кунаклаган ди. Аның кем икәнен үзең дә беләсеңдер, тәкәббер кыз. Туннарны килешми дип сатучының кочагына тымырдым. Җир шарын аркылыга буйга гизгән ир, күккә 7 баскыч терәп, айдагы тәкәббер янына менәргә тиеш иде. Мөгаен, агачтан чыкылган акбуй зат абзар нүешендә чиреп ятадыр. Бүләкне үзең эзләп килерсең, кызый, дип язмышлар юраган әүлиядән тагын ни көтәсең? Матур әкият билгеле. Башым авырта сылтавы белән фатирыма кайтып аудым. Җанда зилзилә купкан иде. Ирләр шундый төрле була микән ни соң? Берсе яратам дия хыянәт итә. Икенчесе яшьлектәге хыялына тугрылык саклап, ялгыз картая. Кич белән автобус мине бистәгә илтеп куйды. 2 катлы таныш йортның эчендә тышында утлар гөлтләгән. Ишек алдына энә төшсә ялтырап күренә иде. Әкрен генә абзарга атладым. Күңел һаман әкияткә ышанмый иде.
әкиятләр чынбарлыктан да көчлерәк икән. Яп-якты аран уртасында тышауланган ак буз ат басып тора иде. Менә ул муенын бу якка табан борды. Һәм төсе уңган ялларын тузгытып, кешнәп җибәрде. Аның да күзләре хуҗасыныкы кебек моңсу иде. Гөлчәчәк Хафизова укыды.